Сандуғашылар тавышы таң алдында шут-шут киле. Вот он на озере Кабан, Песчан до Зары, Сенный базар, так называемый. Все сюда. Алейкум салям. Гаишник Белеград, сам Ярыма, гаишник Белеград. Гаишник. А что-то у него это тюбетейка упала. Вон, у того, синий. Иншалла. Мирас вала башасы. Яра. Машалла. Казан үзәгендәге Шихабетдин Мәрҗани урамы бүген Җиеүләр урамына әйләнде һәм бик күп милләттәшләребезне җыйды. Монда бүген Песчан базары көне. Милли киемнәр ярминкәсе оештырылган, кемдер сата, кемдер ала, кемдер күңел ачарга килгән. Монда килүчеләргә төп таләп милли киемнән килү иде. Кызлар калфактан, егетләр түбәтәйдән, арчаныкы булмаса да җигүле читекләрдән килүчеләр күренә. Сатуда милли шулпы, алка, беләзекләр. 22 май. Бүген көн ягъмурлы. Һава бик юеш, шуңа күрә иртүк баш авыртып уянам. Көн буе китап укып вакыт үткәрдем. Бүген Гомәр әфәнде дә, теге төрекчә белә торган япон да киләчәкләр иде. Алар килгәч тә Хаҗи Шимбун гәзите идарәсенә киттек. Дәрдемәт, это его просто как бы погоняло. Ай былым, ай былым, қонып сайрый талларға. Ай былым, қонып сайрый талларға. Сенің хақыда серлерімді Сандуғашылар тавышы таң алдында шут-шут киле. Сандуғашылар тавышы. Ай былым, қонып сайрый талларға. Ай былым, қонып сайрый талларға. Сенің хақыда серлерімді сөйлейм сандуғашыларға.